الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Bugungi dersimizde barımızda bilgen, barımızda inanı yatlagan, көп vaqtda namazlarımızda оқитырған bir кішкенегіне сүренің тәфсирін үйреніп кетірбіз. Ne için bu sürəni öyrənirgə bulduq? Çünki bu sürədə turmuşumuzda bəxət, səadətdə yaşar üçün, tınışlıqda, iminlikdə, rahatda yaşar üçün Allah Teala'nın bizə bulğan indi nəsihəti yata. Həm Allah Subhanahu wa Ta'ala şuşu indi təfsirdə bizə anlatıp getdi. Əgər də şuşu təfsirdə, şuşu sürədə sıfatlanğanca yaşasağız, siz de tınışlıqda, iminlikdə, bəxət səadətdə yaşayacaqsınız. Həmin ikirisincə şuşu sürədə tasvirlanğanca indi, şuşu sıfatlarını özümüzdə buldurmasaq, biz kirisinçə indi bəxətsizlikdə, xəsrətdə, qayğıda bulaşaqbız indi. Onun ne sürə? Ol Asr surəsi. 3 ayətdən tura, kiçkinəgənə surə, əmmə lakin bik tirən mənalı, bik bizning turmuşumuzda əhəmiyyətli, bik kerakli surə olub tura bu. Həm hatta sahabularda bir-birisi bilan şiraşqaş, görüşkəş, söyləşkəş, anlaşqaş, kitir aldından şuşu surəni oqub kitə тұрған болғанlar, ayrıla тұрған болғанlar, bir-birsine şuşu surə bilən iskə düşürəsilər болғанlar. Şuşu dünyada əgər də matur yaşasın kelsə, şuşu surə bilən yaşarga kerekligi turunda anlatıp. Həm Allah Subhanahu wa Ta'ala şuşu surəni başlı vel asr bilən ant etib. Allah Teala ant etə vel asr. Bu bizim tatar tilində də asr deyirlər. Asr нәрсә ул? Zaman, vaqt. Şulaymı? Asr ул vaqt, zaman degan söz. Hem Allah Subhanahu wa Ta'ala mında vaqt bilan, şuşu zamana bilan ant etə. Biz bilamiz Allah Teala tik tumaldan gana faydasız нәрсәләр bilan ant etmir. Bari tek әһәмияткә ия булган бик кирәкле нәрсә белән генә ant etә. Hem Kur'an'da kursak Allah Teala şunday әһәмиятле, бик кирәкле бирләр белән бик каты күп ant etkән. Вад-духа ди, ваш-шамси вад-духа ди, вал-фаҗр ди. Иртәнге вакыт белән ant etә. Ват-тин ваз-зәйтун ди. Ни зәйтун белән, инҗир белән ant etә. Шушы әһәмиятен күрсәтә, шушы җимешләрнең инде. Һәм мондай антлар бик күп. Һәм менә бу Allah Teala күрсәтә. Şuşu ant etkəndən сон indi, şuşu ant etilə торган әйбернең әһәмиятлеге турында, şuşu анттан сон, ant etilgəndən сон бара торган хәбәрләрне, мәгълүматның әһәмиятлеге турында күрсәтә. Әгәр дә күрәбез икән Аллаһ Тәала нәрсә белән булса да Коръәндә ant etdi икән, белеп торырга кирәк. Димәк, бу нәрсәдә бик әһәмиятле, безгә кирәкле булган мәгълүмат ята. Менә монда Allah Teala мәхлук үзе барлыкка китергән вакыт белән ант итә. Әмма дә ләкин кеше берәр эшне, берәр гамәлне, берәр сүзен раслыйсы килә икән, кешегә карата ул ант итә, шулай бит. Әмма дә ләкин аның анты булырга тиеш бары тик Allah Teala белән генә. Ул ант итәргә тиеш Allah Teala белән генә. Мәсәлән, billahi, yaki tallahi, yaki vallahi. Yaki indi Allah bilan ant etəm deyib. Kişiге бүтән bir нәрсә белән дә ант итү ярамый, харам булып тора, тыелган. Мәсәлән, бездә таралган бит. Берәр эшен раслыйсы килсә, дөрестлеген инде раслыйсы килсә нәрсә ди? Туз белән ант итәм ди. Яки ипи белән ант итәм ди. Яки әни белән ант итәм ди. Яки кызыл тотып ант итәм ди. Һәм башка төрле нәрсәгә, шушы нәрсәләрне олуглыгын,
шушы нәрсәләр белән әйтә икән, кеше берничек ялганы алмый дип, шушы нәрсәләрне олуглый күтәрә. Чөнки бит инде ипи элек бик булмаган, шулаймы? Ашлык елларында. Шуңа күрә ипине шундый зур дәрәҗәгә куйганнар. Һәм кеше әгәр дә ипи белән ант итә икән, димәк бу ялганламый, бу дөресен әйтә. Яки әни белән һәр кешегә үз әнисе бик кадерле, бик ярата. Һәм уйлый әгәр дә инде кеше әнисе белән ант итә икән, шундый бик ихтирамга лаеклы иң якын кешесе белән, димәк бу ялганлый алмый ди. Әмма ләкин Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям тыйды Аллаһтан башка бүтән нәрсәләр белән ант итүне. Чөнки бу безнең иманыбызга кимчелек китерә. Иманыбызны заифләтә. Таухидыбызны боза. Моңа дәлил булып тора инде беренче инде безнең Тирмизи җыентыгында, Абу Дауд җыентыгында килә торган сахих хадис инде Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ман халафа би гайриллаһи фақад кафара ау ашрака" ди. Кем ди Аллаһтан башка ди бүтән нәрсә белән ант итте икән ди, ул күферлеккә яки ширкка төште ди. Ягъни менә монда куркыта безне нәрсә күферлек белән һәм Аллаһка тиңдәшлек кылу белән. Бу бик куркыныч хадис. Гынаһ кына түгел, ул нәрсә ширк, күферлек белән куркыта. Һәм икенче Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган сахих хадистә нәрсә ди? "Ман кана халифан фальяхлиф биллаһ" ди. Ау ла ясмут ди. Әгәр дә инде ди ант итсәң ди, Аллаһ белән генә ант итте. Яки бер нәрсәдә эндәшмә ди. Бу хадистә раслый, шушы антыбыз буларга тиеш Аллаһ Тәгалә белән генә инде. Әгәр дә инде ант итәсең, Аллаһ белән ант ит. Аллаһ белән ант итәсең килмәсә, бер нәрсәдән эндәшмә ди. Бу төп кагыйдә булып тора. Аллаһ Тәгалә нәрсә белән тели, шуның белән ант итә. Әмма ләкин безгә кешеләргә инде истә калдырырга кирәк. Әгәр дә ялгыш кына чыкынып китә икән инде, җаһиллектән калган аркасында, туз белән ант итәм, без тәүбәгә килеп, Аллаһ Тәгалә гафу сорап, без Аллаһ белән ант итәргә тиешбез. Биллаһи таллаһи валлаһи. Яки якыннарыбызда күрәбез икән, без моны инде матур гына, күркәм әхлак белән генә, йомшаклык белән төзәтергә тиешбез. Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, Аллаһ белән генә ант итәргә кушты. Аллаһ белән ант итмәсәң, Аллаһка тиңдәшлек кылган буласың дип. Анда кардәшем, дустым, туганым, Аллаһ белән генә ант ит, әгәр дә берәр гамәлеңне раслыйсың килә дип, без инде үгет насихат кылырга тиешбез. Һәм әйттек, менә Аллаһ Тәгалә монда вал аср вакыт белән инде ант итә дидек. Вакыт безнең инде кешенең төп менә бу капиталы диек инде. Русча әйткәндә. Чөнки менә шушы вакыт белән инде ул кәсеп итә. Кәсеп итә яки хәерле изге гамәлләр, яки кәсеп итә начар, бозык, гынаһлы гамәлләр. Һәм ахыр чиктә кыямәт көнендә шушы вакытын нинди гамәлгә сарыф иткәнен, аның нәтиҗәсен шушы кыямәт көнендә күрәчәк. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә яраткан, риза булган хәерле изге гамәлләр кыла икән, ул кыямәт көнендә инде шушы вакытының хәерле нәтиҗәсен күреп, Аллаһның рәхмәте белән җәннәткә керәчәк. Аның капма каршысы була икән инде, шушы вакытын кадерен белмичә, аны теләсән инде кирәксез әрәм-шәрәм итеп инде гынаһлы гамәлләрдә кулланган булса, аның инде ахыргы урыны Аллаһ сакласын нәрсә җәһәннәмдә булачак. Һәм шул ук бу дөньяда да кеше күбрәк изгелек кылган сайын, хәерле гамәл кылган сайын, Аллаһ Тәгалә аңа бәрәкәт бирә вакытында. Ул бар нәрсәдә өлгерәчәк. Киресенчә инде вакытын бер кирәкмәгән, бер файдасыз нәрсәләргә тота икән, аның бу дөньяда да вакытында бәрәкәт булмаячак. Хәзер көндә бит инде зарланабыз без, шулай бит. Вакытыбыз җитмәй, вакыт бик тиз уза, бер нәрсәгә өлгерә алмыйбыз. Моның сәбәбе нидә? Чөнки без Аллаһны калдырдык. Куръан укуны, Аллаһны зикр итүне, файдалы гыйлем алуны, нәфил намазлар, нәфил уразалар тотуны, һәм Аллаһтан ерагайган сайын
Аллаһы Тәгалә шушы вакытыбызда бәрәкәтне ала. Һәм безнең вакыт бер нәрсәгә дә җитми башлый. Әгәр дә киресенчә булай инде, гел Аллаһны истә тотсак, Аллаһка якынайырга омтылсак, аңа итәгать итәргә тырышсак, Аллаһ Тәгалә вакытка бәрәкәт бирәчәк. Бар нәрсәгә дә өлгерә алачакбыз. Галимнәр әйтә бит, бер Куръан укуда гына ди, вакытымда бәрәкәт күрә идем ди. Бер галим, исемен оныттым. Шуны матур сүзләр әйткән. Ул хадис гыйлемендә галим булган инде. Шул әйткән, күбрәк Куръан укыган сайын, күбрәк Куръанга вакыт биргән сайын, Аллаһы Тәгалә ди, вакытыма шунчалык бәрәкәт бирә иде, хәтта күп итеп хадистә ятлыйм ди бу көнемдә ди. Һәм киресенчә Куръанга вакытны әз бирәем ди берәр көнемдә, Аллаһ Тәгалә шушы көнемнән бәрәкәтне алай ди, хадистә берни дә ятлый алмыйм ди. Бу күренә, бер Куръанга гына күп вакыт бирәбез икән, Аллаһ Тәгалә шушы вакытыбызга бәрәкәт бирәчәк. Чөнки Куръан уку, фикерләү, аның белән яшәү бу иң хәерле зикрләрнең берсе. Һәм бигрәк тә Рамазан аенда, шушы мубарак айда biz күбрәк тә шушы изгелекләрне күбрәк кылырга тиешбез. Шу вакытыбызда бәрәкәт булсын өчен. Әйттек бит, Аллаһ Тәгалә юк-бар белән ант итми дидек, шулаймы? Шушы ант иткән нәрсәнең кадерен белергә кирәк, һәм бик мөһимлеген белергә кирәк. Монда әйттек вакытның кадерлеген инде. Аллаһ Тәгалә ассызыклый. Һәм инде шушы анттан соң Аллаһ Тәгалә җавап бирә. Шушы нинисен мөһим мәсьәлә. Нәрсәне Аллаһ Тәгалә инде безгә хәбәр итә. Ул нәрсәде? Иннал инсана лафи хуср ди. Дөрестлектә ди, һәрбер адам баласы ди, хәсрәттә ди, югалтуда ди, бәхетсезлектә ди. Менә монда һәрбер адам баласы ди. Ламул истиграқия, ягъни бүтән кешене үз иченә ала. Монда байлар да керә, хәерчеләр дә керә. Монда инде президентлар да керә, гади эшчеләр дә керә, хатын-кызлар да, иратлар да, бүтәнесе дә керә. Һәрбер кеше ди, хәсрәттә ди, кайгыда ди, бәхетсезлектә ди. Аллаһ Тәгалә бит ант итеп вакытны әһәмиятен күрсәтте. Һәм күрсәтә тагын нәрсәнең? Шушы вакыт белән инде кеше хәсрәттә ди. Бу безне куркыта, уяулыкка чакыра. Безнең инде шушы хәлебез турында инде уйларга итерә. Һәм инде башта куркытып ала да Аллаһ Тәгалә инде. Аннан соң инде безне шатландыра. Нәрсә ди? Илләлләзина аману ва амилус салихати ва тавасау бил хакки ва тавасау бис сабр ди. Әмма ләкин шушы хәсрәттә, кайгыда булган кешеләр арасында ди бар ди кемнәре? Бәхетлеләре. Менә бу кайгының, хәсрәтнең битен капма каршысы нәрсә? Ул бәхет, сәгадәт, тынычлык, иминлек, рәхәтлек. Шулаймы? Шул әгәр дә без бәхеттә, рәхәтлектә, тынычлыкта яшисебез килсә, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Илләлләзина аман. Илля дә мәгәр кемнәр ди? Иман китерүчеләр ди. Иман китерүчеләр ди, шушы бәхетсезлек һәм кайгы, хәсрәт кәкермәячәкләр ди. Иман монда Аллаһка гына ышану түгел, ә гомумән Аллаһ Тәгалә безгә таләп иткән, аңа ышанырга һәм барлык Аллаһ Тәгалә тыйганнарын үтәү һәм инде тыелганнарына тыелу, барысы да шуңа керә. Һәм иман гыйлемсез берничек була алмый. Иң беренче менә бу иман белән гыйлем булырга тиеш, гыйлемгә омтылу. Чөнки Аллаһ Тәгаләгә ничек ышанырга, шушы иманның ничә әркәне бар, һәр әркәнгә ничек итеп иман китерергә кирәк? Чөнки бит Аллаһка иман китерү генә әле җитмәй. Без бит әле иман
Аллаһка иман китерү, Раббылыкка иман китерү. Нәрсә ул Раббылык? Аллаһны гыйбадәттә бер итү. Гыйбадәт нәрсә ул? Ничек Аллаһ Тәгалә гыйбадәттә бер итү? Аллаһны исем сыйфатларында бер итү. Аның нинди исем сыйфатлары бар? Аны ничек исем сыйфатларында бер итү? Ничек итеп дөрес итеп исем сыйфатларын кабул итү, аңлау? Андан соң фәрештәләренә иман китерү. Кемнәр алар фәрештәләр? Аларга ничек дөрес итеп иман китерергә? Китапларна иман китерү. Аллаһ Тәгалә нинди китаплар иңдергән? Аларга ничек итеп иман китерергә? Ничек алар белән гамәл кылырга? Пәйгамбәрләр, кемнәр булды ул пәйгамбәрләр? Кайчан килделәр? Нәрсәгә чакырдылар? Иң беренче пәйгамбәр, иң беренче расул кем булды? Иң соңгы расул, иң соңгы пәйгамбәр кем булды? Кыямәт көне иман китерү. Нәрсә ул кыямәт көне? Нәрсәләр анда булачак? Ни эшләячәк без кыямәт көнендә? Тәкъдиргә иман китерү. Нәрсә ул тәкъдир? Аның ничә баскычы бар? Ничек итеп без тәкъдиргә иман китерергә тиешбез? Барысында шуны белер өчен нәрсә кирәк? Илм кирәк. Иң беренче Аллаһка иман китерер өчен шушы илм булырга кирәк, илмгә омтылырга кирәк. Әгәр дә без шушы дөньяда рәхәтлектә, иминлектә, бәхеттә яшисебез килсә, менә без гыйлем алырга тиешбез шушы иман турында, Аллаһ Тәгаләнең дине турында, аның хөкемнәре турында, аның харамнары, аның хәләлләре турында. Әгәр дә шушы гыйлемгә омтылабыз икән, иманыбызны өйрәнү буенча, иманыбыз турында дини мәгърифәтебезне арттыру өстендә эшлибез икән, менә без шушы хәсрәткә кирмәячәкбез. Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Һәрбер адәм баласы хәсрәттә ди, кайгыда ди. Иллә дә мәгәр искәрмәсә дә, русча әйтсә, исключение. Кемнәр шушы кайгы хәсрәткә кирмәй? Иң беренче менә шушы иман китерүчеләр, илм белән иман китерүчеләр, гыйлем алып Аллаһка иман китерүчеләр. Без әйттек инде, менә шушы гыйлемне каян алабыз дидек? Шушы Куръаннан һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның сөннәтеннән. Һәм шушы Куръанны һәм сөннәтне безгә кемнәр аңлатты? Ул безнең галимнәребез инде. Шушы гыйлемне алганда да галимнәребезгә кайтырга кирәк. Шушы аятны ничек тәфсир кылдылар, мәсәлән, тәфсирдә Ибн Җарир ат-Табари дигән галим бар, Ибн Кәсир бар. Мәсәлән, анда Имам ан-Науи, хадис буенча Ибн Хаҗар, Ибн Раҗаб һәм башка шундый галимнәрнең хезмәтләрен укып инде шушы галимнәрдән без инде шушы гыйлемне өйрәнергә тиешбез. Ничек менә шушы санап киттек бит. Ничек иман китергән, ничек ышанырга тиешбез. Шуңа күрә, әгәр дә без рәхәттә, иминлектә яшисебез килсә, иман турында, динебез турында без илм алырга тиешбез. Һәм икенче сыйфат, беренче сыйфатланырга тиешбез, булдырырга тиешбез шушы илмгә омтылу, Аллаһ Тәгаләгә иман китереп инде иманыбыз турында өйрәнергә тиешбез. Икенчесе нәрсә эшләргә тиешбез? Нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Ва амилу салихати. Һәм изге амәлләр кылучылар ди. Изге амәлләр кылучылар шушы илм белән шушы хәсрәттә булмаячаклар ди. Менә без әйттек, беренчесе Аллаһка иман китерергә кирәк, гыйлем алырга кирәк. Шушы гыйлем белән, шушы иман белән без амәл кылырга тиешбез. Без гыйлем алабыз бит Аллаһ Тәгалә турында. Шулаймы? Аллаһ Тәгалә хөкемнәре, нәрсә хәләл, нәрсә харам. Хөкемнәре дигәндә ничек намаз укырга кирәк, ничек ураза тотарга кирәк, ничек гомра кылырга кирәк, ничек хаҗ кылырга кирәк, ничек аңа якынаерга. Шуннан соң инде без моны өйрәнгәч, шушы гыйлемне без амәл кылырга тиешбез. Бу шушы бөтенесе шушы изге амәлгә керә инде. Һәм гыйлемебезнең инде җимеше ул амәл. Мәсәлән, җимешсез агач, аның бит берни файдасы юк. Шулаймы? Әгәр дә агач утыртты икән, әгәр дә ул татлы җимешләрен бирми икән, без аны шабып атабыз тамырдан. Шулаймы? Чөнки аның файдасы юк безгә, урынын алып тора. Һәм шулай ук менә безнең дә гыйлем алып, әгәр дә ул гыйлем белән амәл кылмыйбыз икән, безнең бу гыйлемебездән бернинди файда да булмаячак. Һәм киресенчә әле кыямәттән безгә каршы булачак. Менә ул мине өйрәнде, төшенде, гыйлем алды, әмма ләкин минем белән яшәмәде дип.
Һәм нәрсә дидек? Ачуы төшкән бәндәләр кемнәр була дидек? Мәгълүб, шушы гыйлем алып әмәл кылмаучылар. Бездән ни генә гыйлем алмыйк, шушы динебез турында без аны инде тормышта кулланырга тиешбез. Аның белән инде яшәргә тиешбез. Шул вакытта без рәхәт имин тормышта яшәячәкбез. Әгәр дә инде гыйлем алабыз, әмма ләкин гамәл кылмыйбыз икән, без хәсрәттә булачакбыз. Һәм шулай коры иман китереп кенә, мин ышанам дип кенә, гыйлем алып кына яшәү дөрес түгел. Чөнки бит кайбер кешеләр әйтә, безнең халыкта таралган бит, минем иманым йөрәктә ди, калбтә ди, менә мин ышанам, шул җитә миңа ди. Әмма ләкин гамәленә карыйсың, ул берни гамәл кылмый динебездә. Намаз да укымый, ураза да тотмый, изгелек тә кылмый, туганлык җепләрендә ныгытмый, әти-әнисен дә ихтирам итмей, факирләргә дә булышмый. Әмма ләкин гел күкрәген кага, минем яхшылыгым, минем иманым калбтә ди. Әгәр дә кешенең яхшылыгы калбтә булса, ул аның тышка чыгачак. Тышка чыгачак. Күрсәтәчәк ул яхшылыгын, изге гамәлләр, хәерле гамәлләр кылып. Biz бит бөтенебез эшкә йөреп, эшебезне күрсәтәбез. Шул вакытта хезмәт хакын алабыз. Шулаймы? Беребез дә бит идә ятмый, мин яхшы балта остасы дип, мин яхшы бик машина йөртүче дип, мин бик яхшы табиб дип, мин бик яхшы итүзүче анда каменщик дип, бөтенесе эшкә барып эшен күрсәтә, эшен күрсәткәч кенә, эшләгәч кенә, нәтиҗәсен күргәч кенә, аңа хезмәт хакы түлиләр. Шулаймы? Һәм динебездә дә шулай, иман китергәч инде, гыйлем алгач, без Аллаһ Тәгаләгә шушы иман белән, шушы гыйлем белән эшләп күрсәтергә тиешбез Аллаһ Тәгаләгә, расларга тиешбез. Шушы иманыбызны изгелекләр кылып, намаз укып, ураза тотып, туганлык җепләрен ныгытып, әти-әнине ихтирам итеп, аларны яратып, аларга карата изгелекләр кылып. Шул вакытта гына без раслыйбыз, чынлап торып, без иман китерүебезне, чынлап торып, шушы гыйлемебездән файда булуыбызны. Һәм өченчесе инде, кайсы сыйфат белән без сыйфатланырга тиешбез? Беренчесе нәрсә дидек? Гыйлем алу. Аллаһка иман китереп, ышанып, аның турында инде динimiz турында гыйлем алырга тиешбез. Беренче сыйфат, икенчесе шушы иман, гыйлем белән инде гамәл кылырга тиешбез. Өченчесе шушы иманны, гыйлемне гамәлдә куллангач, без дәгъват кылырга тиешбез, калганнарга ирештергә тиешбез. Калганнарны чакырырга тиешбез шушы иманга, шушы гыйлемгә. Үзебездә генә шушы файдалы гыйлемне без саклап калырга тиеш түгелбез, калганнарга да өйрәтергә тиешбез. Без нәрсә беләбез? Аллаһ Тәгаләнең берәр сүрәсен беләбез ди, аятын беләбез ди. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям берәр хадисен өйрәндек ди. Без аны ирештергә тиешбез. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең бер хадисендә әйтте бит: "Баллиу анни валау аяди." Миннән бер аят булса да ирештерегез ди. Менә без шушы өйрәнгән иманыбыз, динебез турында гыйлемне калганнарга ирештерергә, чакырырга, өндәргә тиешбез. Яхшылыкка өндәп, начарлыктан тыйырга тиешбез. Шушы сыйфат белән, өченче сыйфат белән сыйфатлаганда гына без бәхет сәгадәттә булачакбыз. Үзебезгә җыеп калырга тиеш түгелбез. Мәсәлән, акча эшлибез икән. Акчаны бит инде сейфта гына бикләп тотабыз икән, бер нәрсәгә дә кулланмыйбыз икән, һәм бер нәрсәнең файдасы юк. Әле күпмедер вакыттан соң ул гомумән ширеп тә бетергә мөмкин әле. Акчаны бит җыеп ятудан берни файда юк. Шулаймы? Акчага бер нәрсә алырга кирәк, яки беракая инде русча әйтсәк вложиться, инвестировать итәргә кирәк. Прирост булсын өчен, тагын да артсын өчен. Һәм шулай ук менә гыйлемебез артсын өчен, гыйлемебездә бәрәкәт булсын өчен без аны калганнарга да таратырга, калганнарны да өндәргә тиешбез. Шул вакытта гына бәрәкәт булачак шушы гыйлемдә. Һәм шулай ук хәсрәттә булмаячакбыз. Дүртенчесе инде, дүртенче сыйфат, нәрсә белән без сыйфатланырга тиешбез? Ва тавасау бис-сабр. Biz şuşu yolda inne sabır bulurga tiyişbez. Çünkü g'ilim alu, Allah'a iman kitiru sabırlık talep ite. Amel kulu tağın da kübrek sabırlık talep ite.
Шақыра башлагач инде тагын да авыррак безгә була, тагын да күбрәк сабырлык кирәк. Чөнки кешеләр кайсысы синнән көләчәк, кайсы сине мыскыл итәчәк, кайсы сине кытыртачак, кайсы ямсыз сүзләр әйтәчәк сиңа карата. Чөнки алар күп кешеләр хәерлелекне, яхшылыкны яратмый. Аларның шахват белән, нәфис белән яшисе килә, нәфискә табынасы килә, аларның зина кыласы килә, аларның хәмер эчәсе килә, аларның ришват бирәсе килә, аларның риба аласы килә. Бүтән төрле фәхешлекләр эшлисе килә. Һәм инде син шушы иманга, изге гамәлләргә чакыра башлагач, шушы бузыклыктан тыя башлагач, аларның моны калдырасы килми. Һәм алар сиңа каршы сүз әйтә башлыйлар. Сиңа каршы көрәшә башлыйлар. Әмма ләкин шушы барысына да син сабыр итәргә тиешсең. Шушы юлда, шушы дават юлында, шушы илм юлында, шушы изге гамәлләр юлында син сабыр итәргә тиешсең. Син зарланырга тиеш түгелсең. Чөнки бу сабырлыкта иң зур үрнәк безнең өчен ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Пәйгамбәр саллаллаһу карагыз, иң хәерле кешеләрнең берсе иде. Аллаһ Тәгалә иң яраткан кулы иде. Карагыз аның тормыш юлына, ул нинди авыр сынаулар кичерде. Ул ятим бала булып үсте. Аның инде туганча әтисе үлде. Һәм инде шулай кичкенә вакыттан ук балиг яшка җитер алдына әнисе үлде. Карагыз нинди авыр сынау. Әнисез, әтисез калу, ятим булу. Бик авыр бит. Менә уйлап фикерләп карасам, әти-әни үлде икән дип. Бу бик авыр сынау. Йөрәкләребез кат итеп тибә башлаячак, бик кат йөрәкләребез сыкрыячак. Һәм ул садик, ягъни дөресен генә сөйләүче иде. Әмма ләкин исламга килгәч, исламга чакыра башлагач, ул кемгә әйләнде? Ялганчыга. Аны ялганчы дип кытырта башладылар. Сихерче дип әйтә башладылар. Уйлап карагыз, сез күпмедер ел кешеләр арасында шундый, русча әйтсәк, авторитетный личность идегез. Шундый дан казанган кеше идегез. Бөтен кеше хөрмәт итә, ярата иде сезне. Әмма ләкин шушы исламга чакыра башлагач, бөтен кеше инде сезгә каршы чыгып, сезнең артыгыздан теләсә нинди сүзләр йөртә башладылар. Бузык сүзләр кешеләр арасын буза башлады сезнең белән инде. Бу бик авыр. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям да шушы дәгъвәткә чакыра башлагач, аның үз туганнары, үз кавеме шушы Мәккә шәһәреннән куып чыгардылар. Һәм куып чыгарып кына түгел, һәрбер кавемнән бер сугышчыны, бер киллер дигәндә, рус телендә әйткәндә инде һәрбер кавемнән алып үтерергә җибәрделәр Мәдинәгә. Уйлап кына карагыз, үзегезнең якыннарыгыз, үзегезнең туганнарыгыз сезгә каршы сугыш белән чыксалар, сезгә каршы инде шушы үтерүчеләрне җибәрсәләр. Бу бит инде үтерүчеләр килеп җиткәнче безнең инфаркт булырга мөмкин. Ничек инде якыннарым миңа каршы чыктылар. Пәйгамбер саллаллаһу нәкъ шулай булды бит. Шушы дингә чакыра башлагач, аның якыннары аңа каршы чыктылар. Аны куып чыгардылар гомумән. Кәбатулла янында сәҗдәгә киткәндә аның өстенә хайваннарның үләксәләрен куйдылар. Хайваннарның ишәгеләрен куйдылар. Дәгъват белән берәр кая баргач таш атып куып, аны яраладылар. Карагыз нинди авыр сынаулар аша үтте. Ни өчен? Шушы дингә чакырган өчен. Ла илаха илляллаһка чакырган өчен. Аллаһка гына гыйбадат кылыгыз, аннан башка бүтән бер илаһка да табынмагыз дип, шуңа өндәгән өчен шушындый авыр сынаулар кичерде. Бу иң хәерле кеше. Бу дөньяда инде җәннәт вәгъдә ителгән кеше, җәннәтле кеше. Һәм инде без заиф бәндәләр. Әлхәмдүлилләһ, безнең беребез дә андый сынау күргән юк. Күрергә дә язмасын, без заиф, андый сынауларны без кичерә дә алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә безне булгана шөкер итеп, риза булып кына яшәргә насыйп итсен, авыр сынаулардан үзе сакласын.
Ләкин менә безгә сынау килгәндә без күз алларга тиешбез Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям нинди сынаулар күргән. Менә шуларны уйласак, безнең сынау ул сынау түгел дип уйлап куябыз. Һәр вакытта да берәр авырлык килгәндә гел искә төшерик Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямнең шушы сынауларын. Менә шушы юлда безгә бик каты сабырлык кирәк. Һәм без әйттек, сабырлык 3 төргә бүленә диек, шулаймы? Беренчесе Аллаһка итагать иткәндә сабырлык кирәк, чөнки нәфесебез бик ялкау, аның намазда укыйсы килми, ураза да тотасы килми, садака да бирәсе килми, туганлык җипләрендә ныгытасы килми, гомумән изге гамәлләр дә кыласы килми. Аның бары тик кроватта ятып телефонда гына утырасы килә, яки диванда ятып инде телевизор гына карыйсы килә. Аның бүтән бер нәрсә эшлисе килми. Һәм менә шушы нәфесебезне җиңеп, без сабыр итәргә тиешбез, изгелек кылырга, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылырга, итагать итүдә сабырлык кылырга тиешбез, сабыр итәргә тиешбез. Беренче төр сабырлык, икенче төр сабырлык, без әйттек бит, шахват, нәфес гел бозоклык эшлисе килә. Гел Аллаһ Тәгалә тыйган гынаһлы гамәлләр кыласы килә аның. Без менә шушы гынаһлардан инде тыелабыз. Шушы тыелганда нәрсә кирәк? Безгә сабырлык кирәк. Шушы гынаһлардан тыелу өчен шушы икенче төр сабырлык кирәк. Һәм өченче төр сабырлык нәрсә дидек? Ул тәкъдиребезгә Аллаһ Тәгаләдән килгән төрле сынауларга сабыр итү. Чөнки Аллаһ Тәгалә безне шушы сынаулар аша тәрбияли. Гынаһка батабыз икән, сынау җибәреп, безне гафиллектән уята. Азгынмады. Һәм белергә кирәк, менә бу безгә килгән бәла каза, сынау, ул үзебезнең гынаһлар аркасында гына. Монда беркемне гаеплисе юк. Монда президент та гаепле түгел, глава да гаепле түгел, күрше дә гаепле түгел, туганнар да гаепле түгел, әти-әни дә гаепле түгел. Үзебез генә гаепле безгә килгән сынаулар аркасында. Аллаһ Тәгалә Шура сүрәсенең 30-нчы аятында нәрсә ди? وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَغْفِرُ عَن كَثِيرٍ ди. Сезгә килгән бәла казаларның ди. Сезгә килгән бу кайгы хәсрәтләрнең ди сәбәбе ди. Үз кулларыгыз белән эшләп алган гынаһлар аркасында ди. Әле шуңа карамастан ди, Аллаһ Тәгалә күбесен ди гафу итә ди. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безнең һәрбер гынаһ өчен безгә шушы бәла каза җибәреп торса, кайгы хәсрәт, без чыдый алмасыйк. Ләкин Аллаһ Тәгалә бөтенесе өчен җибәрми. Нәрсә ди? Күбесен ди гафу итә ди. Аллаһ Тәгалә кайбер инде зур гынаһлар өчен генә шушы бәла каза җибәрә. Шуңа күрә безгә ниндидер тормышыбызда авыр сынау килә икән, гаепне кешедән эзләргә кирәкми, менә шушы үз кулларыбыз белән, үз тәнебез белән эшләп алган гынаһлар аркасында килә шушы бәла казалар. Аллаһ Тәгалә шушы тәрбияли, урынга утырта, азгынма әле син ди. Авырту җибәрә, яки берәр аварияга юлыгабыз, яки якыныбызны югалтабыз. Һәм шушы авырлык килгәндә без нишләргә тиешбез? Моңа Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсендә безгә җавап бирә, 156-нчы аятында: الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إن لله وإنا إليه راجعون دي أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة دي وأولئك هم المهتدون دي. Хәмди кемнәргә ди шушы авырлык, сынау, бәла каза килә икән ди, алар ди әйтәләр ди: инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун ди. Безгә берәр авырлык килсә, үзебезгә яки якыннарыбызга яки шушы авыр хәбәр ишетсәк, без нәрсә дип әйтергә тиешбез? Кеше үлгәндә генә түгел, гомумән берәр авырлык килгәндә, инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун дип, без Аллаһ Тәгаләдән һәм Аллаһка инде кайтачакбыз дип. Һәм шулай итеп әйтсәк ди, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, тынычлыгы булачак, һәм шушындыйлар инде хидаят юлында булучылар ди. Киресенчә инде без зарлана башласак, кешеләрне гаепли башласак инде,
ризасызлык белдерсәк, без инде шушы һидаят юлында булмаган булабыз, Аллаһның рәхимлегенә дә, тынычлыгына да ирешмәячәкбез. Һәм Аллаһ Тәгалә менә безгә әйтә, авырлык килсә дә, аннан риза булып, biz Аллаһтан Аллаһка кайтачакбыз дип, Аллаһның тәкъдиренә ризалыгыбызны белдерергә тиешбез. Һәм белеп торырга тиешбез, шушы авырлык безнең үзебез аркасында гына килде. Үзебез сәбәпче булдык шушы бәла казаның безгә килүенә. Һәм тормыш ул шушы сынау, имтихан җире. Аллаһ Тәгалә айырыр өчен кемнәр мөэмин, кемнәр мунафиq, шушы сынаулар җибәрә безгә. Белер өчен кем хакыйкатьтә иман китерде, кем инде икейөзләнеп мунафиq булып кына йөри. Шуның өчен безгә сынаулар кирәк. Һәм менә бу тәфсирдә өйрәтә безне шушы юлда сабыр булырга. Һәм өйрәтә һич шиксез шушы юлда сынаулар булачак. Biz беләбез, хәзер вакытта да хакыйкый дингә чакырганда кардәшләрең арасында да төрле аңлашылмаушылыклар чыга, шулаймы? Менә без барысына да шушынга сабыр итәргә тиешбез. Әгәр дә менә шушы 4 сыйфатны инде үзебездә булдырсак, Аллаһ Тәгалә инде вәгъдә бирә безгә шушы дөньяда рәхәттә, тынычлыкта, бәхет сәгадәттә яшәтергә. Әгәр дә без Аллаһ Тәгалә иман китерәбез икән, ышанабыз икән, һәм шушы иманыбыз, динебез турында инде гыйлем алабыз икән, шушы гыйлемебез белән инде изге гамәлләр кылабыз икән, изге гамәлләр кылганнан соң калганнарны шуңа чакырабыз икән, өндибез икән, өйрәтәбез икән, һәм шушы барлык гыйлем алуда да, гамәл кылуда да, кешеләрне дәгъват кылу, чакыруда да сабыр булабыз икән, Аллаһ Тәгалә инде вәгъдәсен бер кайчанда бозмый, гел вәгъдәсен саклый. Без кайгы-хәсрәттә булмаячакбыз, киресенчә рәхәт, имин тормышта яшәячәкбез. Һәм һәрберебезне чагыштырыйк. Шушы 4 сыйфат белән без сыйфатландыкмы? Шушы 4 сыйфат белән без яшибезме? Без гыйлем алабызмы? Аллаһның динен өйрәнәбезме? Өйрәнгәннән соң тырышабызмы шушы һәрбер хәдис, һәрбер аят белән гамәл кылырга? Шуннан соң якыннарыбызга шушы алган гыйлемне, гамәлдә кулланган гыйлемне калганнарны чакырабызмы? Сабыр итәбезме яки зарланабызмы? Әгәр дә берәр сыйфат булмый икән шушы 4 сыйфатның, biz инде нинди хәлдә булачакбызны Аллаһ Тәгалә инде 2нче аятта әйтте. Иннәл инсана лафи хуср ди, һәрбер кеше хәсрәттә ди. Менә бу тормышыбызның инде төп кагыйдәсе булсын. Әгәр дә без бәхет эзлибез икән, һәр кеше бит бәхет эзли бу дөньяда, шулаймы? Һәр кеше шушы бәхетне эзли. Кемдер акчада күрә, кемдер күп балалыкта күрә, кемдер инде матур гаилә турып яшәүдә күрә, кемдер инде яхшы эштә күрә. Һәр кеше бәхетне үзенчә аңлый. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә шушы җирләрне, күкләрне юктан бар кылучы, шушы кешеләрне шушында инде барлыкка китереп яшәтүче, һәм ул кешеләргә нәрсә файдалы һәм нәрсә зыянлы иң яхшы белүче, безгә шушы тормышыбыздагы бәхетнең серен бәян кылды, аңлатты шушы сүрәдә. Бүтән инде бәхет эзлисе юк. Менә ул. Һәм Имам Шафиғи әйткән бит, кешеләргә дә бүтән сүрә иңмәгән булса, шушы сүрә җитәр иде, шушы тормышта инде бәхеттә, тынычлыкта яшәр өчен ди. Бу күрсәтмәй калган сүрәләр кирәк түгел икәнен, юк. Әмма ләкин инде ассызлыклы ачык итеп, аңлатып, бәян кылып бирә. Бүтән инде бәхет өчен юл эзлисе юк. Менә Аллаһ Тәгалә мәгез ди, яшәгез ди. Әмма ләкин шуның белән яши белергә генә кирәк. Безнең кызганычка каршы, капма каршысы бар. Гыйлем алабыз, гамәл кылмыйбыз. Яки гыйлемсез гамәл кылабыз.
Яки гыйлем алабыз, гамәл кылабыз, әмма ләкин якыннарыбызны шуңа өндәмибез, шуңа чакырмыйбыз. Яки гыйлем дә алабыз, динебез турында, иман турында. Гамәл дә кылабыз, чакырабыз да, әмма ләкин инде сабыр итмибез. Авырлык туа башлый икән шушы юлда, зарлана башлыйбыз. Кешеләрне сүгә башлыйбыз. Шуңа күрә менә 4 сыйфат сыйфатланмаганда инде безнең инде күңелебездә тынычлык юк, үзебезне гел сүгәбез, нишәп бәхетле яшәмимсыңмы, нишләп иминлек юксын дип, нишәп рәхәт тормышта яшәмимсың дип гел зарланабыз. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля инде тауфик, хидаят бирсен безгә, шушы 4 сыйфат белән дә сыйфатланып, шушы сүрә белән инде гамәл кылып яшәргә һәм калганнарга өйрәтергә, шушы сүрәнең мәгънәсен калганнарны инде чакырырга, шушы сүрәне аңларга, гамәл кылырга инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәр барчабызга да инде бәхет биреп, тормышыбызда рәхәтлек кичереп, яшәргә насыйп әйләп, иң ахыр чиктә төп максатыбызга ул Фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен. Субханакаллаһу бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля ант ва астагфирука ва атубу илейк.